Шәшәм, жапсырам. Лайыклы юлда булуына карамастан, 2 тапкыр Советлар Союзы герое исемен горур йөртүче Муса Гәрәев исемендәге кооперативның уңган тракторчысы, техника серләрен яхшы белгән Айрат Хадимуллин бүген җаны тәне белән ДТ-75 тракторының двигателен капиталь ремонтлау белән мәшгуль. Пенсияга чыккан 6 ел инде эшләшәм. Күз көне жапсырам. Лай планнарны, икшәр планда үтеп куябыз. Яхшылар гел гәзиттә сабак тигәндә. Biz бүләкләр алабыз. Вакыт иттермәйбез, иретмәйбез. Эшләйбез. Быел нәрсәләр ремонтладыгыз? Секталарны ремонтлап куйдык. Тырма септалары биш хәзер. Гомумән алганда, хуҗалыкның 3 машина трактор мастерскойында да бүген кызу эш кайный. Һәр бригадада үз эшенең остасы булган, тәҗрибәле, җир кадерен белгән механизаторлар тырыш, намуслы хезмәтен сала. Бишкора бригадасында иген кадерен белгән Фәрит Шәйхетдинов ДТ-75, Зәбир Мусин белән Ришат Муратов МТЗ тракторларын, Ирик Самигуллин ЗИЛ, Тимерхан Галиәхмәтов белән Таһир Мәрванов КАМАЗ автомашиналарын ремонтлый. Биредә иң нечкә ювелир эшне токер һәм эретеп ябыштыручы хезмәтләрен башкаручы Илшат Кадыровсыз бер эштә бармый. Ул биредә алыштыргысыз хезмәткәр. Мотиваторларда, машиналар, тағынан әкелейдеймені. Темірлерін сонда бақтияк, ремонт, ехоз машин, реставрацияны соны темір-темір тұрып. Ювелирная работа получается? Ювелирная работа дейлерінде, я салауатшылар егітін. Инженер. Төйлегән бригадасында тагылма инвентарлар күптәннән әзер. Әлеге вакытта тормалар көйләнә. Бер СЗ-3Т6 шәшкеше агрегаты Баш сельхозтехника предприятиесендә Чишмә филиалында модернизацияләнеп кайткан. 2 Т-150К һәм 2 ДТ-75 тракторларының төзекләндерү эшләре тамамланган. Биредә механизаторлар Вилюр Харисов, Ленар Гәрәев, Рәсүл Сәетов, Рәфис Мустафин, эретеп ябыштыручы Рәсүл Калимуллин киләсе уңыш өчен бар тырышлыгын салып ремонт эшли. Иләкшидә мастерскойында уңган механизаторлар Илгиз Мирсаяпов белән Ришат Гаянов МТЗ-80 тракторын үз көчләре белән модернизациялый. Механизаторлар үз эшләренә үтә җаваплы карый ди кооперативның баш инженеры Салават Бахманов. Оста ремонтчылар эшеннән канәгать калып. Бүгенге көндә Муса Гәрәев хуҗалыгында хәлсез генә эшләр эшләнде. Чәчүгә әзерлек бара дип әйтергә кирәк. 30 мартка техосмотрга әзерләсе техникалар күп калмады. Әйтеп китәргә кирәк. Главный егетләр бар. Бүгенге көндә тырышып эшләйләр егетләр. Запчастьлар бар. Бүгенге көндә горючий смазочный материаллар туплана, ашлама кайтарылды. Үздүкләр юк. Чәчүне әйбәтеп чәчеп чыгарабыз дип ышанасы килә. Герой исемен йөртүче Гәрәевләр чәчүгә тулы әзерлек белән килә. Чәчүне тоткарлыксыз башкару өчен Кемерово шәһәреннән өр-яңа Кузбасс 9.7 чәчү комплексын К739 тракторын сатып алганнар. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.